Hayırlı günler. Biz İzge Bulgar жиынына bağışlanan матбугат конференциясын башлыйбыз. Наша пресс-конференция на двух государственных языках посвящена проведению фестиваля Изге Болгар жиыны, посвященной Дню официального принятия ислама в Волжской Болгарии. Я представляю наших гостей. Натфулин Дамир Данилович, заместитель министра культуры Республики Татарстан, Арсланов Ирик Мансурович, руководитель аппарата Духовного управления мусульман Республики Татарстан, Шакиров Данис Фанисович, руководитель исполкома Всемирного конгресса татар. Дамир Данилович, вот расскажите, пожалуйста, о программе фестиваля нынешнего года. Хайырлы күн, мұхтарам конференцияда қатнашушылар. 2021 жылның 5 июньда Татарстан Республикасы Спас районының Болгар шәһәрендә Идел буе Болгар дәүләтенең рәсми рәвештә ислам динен кабул итү көненә багышланган Изге Болгар җыены фестивале узачак. Аларның бу фестивальнең күп шаралары музей, Болгар музей тыйлыгында булачак. Әлеге вакыйга уңаеннан күп төрле бәйрәм шаралары әзерләнә. Алар арасыннан рухи музыка концерт программасы, Кеше Манара янында тәүбә намазы, Җәмигъ мәчете мәйданында көндезге намаз һәм тыелгында булган бөтен музейлар, алар кичтән башлап соңгы килүчеләргә хәтле һәм көн буе алар эшләячәк. Уважаемые участники пресс-конференции, 5 июня 2021 года в Спасском районе на территории Болгарского музея-заповедника состоится традиционное событие, исторически важное для мусульман не только республики, но и в масштабах Российской Федерации. Будет отмечаться праздник Изге Болгар жиыны, который в Республике Татарстан на территории Спасского района празднуется уже с 1988 года. И с 2005 года в соответствии с указом президента в Республике Татарстан объявлен праздник, посвященный Дню принятия ислама великими булгарами в 922 году. И, как правило, летом отмечается данный праздник. Праздник в этом году он имеет особое значение, потому что мы знаем, подписан указ президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина 28 апреля 2021 года о том, что в 2022 году в Республике Татарстан, в Булгарах, будет праздноваться 1000-столетие принятия ислама. В прошлом году, в 2020 году, праздник по известным причинам не проходил. Мы очень надеемся, что в этом году и хорошая погода, и условия позволят нам вернуть праздник в традиционное русло. Очень ждем всех гостей, туристов, мусульман принять участие в этом празднике. Спасибо. Рахмат. Данис Фанисович, чираттагы сорау сезгә. 3-5 июнь көннәрендә бит инде бөтен Россия мусульман әһелләренең дә форумы узачак. Менә быелгы шушы фестивальнең үзенчәлекләре хакында сөйләсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле журналистларыбыз. Беренчедән, менә бик дөрес әйтелде. Болгар җыены алдыннан без һәр елны Бөтен дөнья татар конгрессы, быел аны без инде 11-нче мәртәбә уздырабыз. Бөтен Россия татар дин әһелләре җыены. Без Болгар җыены белән әлеге форумны һәрвакыт бергә үреп алып барабыз. Беренчедән менә 3-4 көннәрендә безнең татарның мәркәзе булган Казанда 72 төбәктән, Россия Федерациясының 72 төбәгеннән 1200 делегат катнашуы көтелә. Бүгенге көндә инде менә аларның бер өлеше инде килә дә башлады. Ирак географияга килгән вакытта безнең Ирак көнчыгыштан башлап Калининградка кадәр безнең делегатларыбыз, әлбәттә иң зур делегация ул безнең Башкортстан Республикасыннан. Программага килгән вакытта без менә беренчедән һәм форумның да әлеге үткәрүнең максаты да ул
төбәкләрдәге һәм гомумән илебездәге дини татар мөселман оешмаларын берләштерү һәм аларны бүгенге көндә бөтен дөнья татар конгрессы бер майданга туплады. 11 ел инде дәвамында һәм әлеге форумны да Болгар җыены алдыннан уздыруда бик табигый, чөнки 1989 елдан Болгар җыены уздырыла башлаган булса, инде 2007 елдан башлап аны бөтен дөнья татар конгрессы үз җилкәләрендә менә әлеге җыенны уздырып, төбәкләрдән татар оешмалары тарафыннан делегацияларны чакырып уздыра башлады. Хәзер инде әлбәттә әлеге җыенны без Татарстан Республикасы хөкүмәте, Мәдәният министрлыгы һәм әлбәттә инде Татарстан Республикасының Диния нәзарәте белән берлектә әлеге җыеннарны һәм әлеге менә Болгар җыенында уздырабыз. Программага килгән вакытта 3 июнь көнне дискуссион майданчыклар эше каралган һәм Казан ярмаркасында Ислам нуры дигән аерым бер концептуаль рәвештә аерым күргәзмә ачылуы көтелә һәм безнең бөтен Россия татар дин әһелләре җыенының форумының ачылышы да, рәсми ачылышы да әлеге майданда узачак. Ачылыштан соң без Казан ярмаркасында узган менә әлеге күргәзмә белән безнең делегатлар катнашачак һәм 4 дискуссион майданчыкка бүленәчәк. 4 дискуссион майданчыклар әлбәттә бүгенге көндә илебездәге менә шушы дини татар милли оешмаларының актуаль мәсьәләләренә бәйле узачак һәм ул бөтен татар конгрессы каршындагы татар милли дини оешмаларының координацион советы бүгенге көндә эшләп килә. Менә әлеге совет утырышында әлеге мәсьәләләр каралды. Менә һәм аларның шишу юлларын бүгенге көндә актуаль мәсьәләләрне без инде аларны менә 3 июнь көнне дискуссион майданчыкларда сөйләшәчәкбез. Һәм 4 июнь көнне безнең Казань экспонда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов катнашында һәм шулай ук Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе, Россия Федерациясының хезмәт герое Митимер Шәймиев катнашында һәм әлбәттә Татарстан хөкүмәте, Диния нәзарәте, министрлыклар, оешмалар катнашында пленар утырыш узачак. Пленар утырыш алдыннан шулай Казань экспода бу безнең менә беренче тапкыр милли тормыш һәм дин аталучы аерым шулай ук күргәзмә булачак. Барыбызда инде мәгълүм 922 елда Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә, дәүләти рәвештә ислам динен кабул ителүнең бу менә киләсе елга 2020 елда аны тантаналы рәвештә бәйрәм итү вакыйгаларына әзерлекне дә дип әйтер идем. Менә әлеге җыенны, күргәзмәне һәм гомумән әлеге безнең чараларны һәм Казань экспода безнең пленар утырыш 2 өлештә узачак һәм инде кичтән без бер мөфтиләребезне илебезнең делегацияларны шулай ук Болгар җирлегенә алып барачакбыз һәм инде 5 июнь көнне шулай ук әлеге 72 төбәктән килгән барлык делегатлар да аларның мин сезгә тагы бер кат ассызыклым географиясын Ирак көнчыгыштан башлап Калининградка кадәр киң коллаж белән без барлык делегатларыбызны һәм шуның белән бер рәттән төбәкләрдәге татар оешмалары аркылы җыйган безнең дин әһелләрен, милләттәшләребезне, халкыбызны Болгар җыенына алып бару планлаштырыла һәм хәтта делегат булмаган безнең милләттәшләребез дә төбәкләрдәге аерым бер менә шушы теләктәшлек белдереп һәм безнең чакыру нигезендә әлеге Болгар җыенында катнашачак. Рахмат. Ирек Мансурович, койлардан дин әһелләре киләчәк һәм быелгы үзенчәлекләре хакында сөйләсәгез иде, җыенның нәрсәләр сез көтәсез, сезнең максатлар нинди быелгы? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле коллегалар, әйтеп киткәнчә, менә коллегалар матур иттереп башлап җибәрделәр. Бөтен эшчәнлегебез башланып китә Казан җирендә. Иң беренче Дамир Данилович максатыннан оештырыла торган бөтен чаралар матур гына иттереп дәвам итә. Безнең Россия төбәкләренә һәм чит илләрдән 1200 имам хатибларыбыз һәм 30 мөхтәсибләр булганнары барсы да җыела безнең форумга. Форумнан соң изге Болгар җыена барсы да 5 июнь көнне барып җитәчәк. Шуңа күрә андагы оештырыла торган эшләрдән иң беренче иртәдән сәгать 8-ләрдән безнең башланачак инде әлбәттә Коръән уку белән, шуңа күрә мөнәҗәтләр белән башланачак төп сәхнәләрдә.
сәхнәдә бит атыбыз инде памятный знак янында. Шул мәсьәлә шулай үзгәрешсез кала торган була. Шуннан соң Болгар Ислам Академия бинасында президентыбыз тарафыннан кабул ителә безнең Россия төбәкләреннән булган һәм чакырылган мөфтиләребез. Шулай ук шунда Мәскәүдән килгән кунакларыбыз һәм иң беренче җыелыш буларак инде 2нче елга була торган 1100 исламны кабул итүгә 1100 елгына багышланган чараларны үткәрү мәсьәләләре турында. Шуңа күрә оештыру комитеты буларак түгел ул, иң беренче иттереп әлеге секендә очрашып сөйләшә торган сүзләр була. Шуннан соң дәвам итеп инде официальның ачылышы булачак дип әйтәбез. Һәм дәвам итеп аткан вакытта Елена намазы белән инде шунда Иске мәчет урынында шунда төп мәсьәләләр официаль бүленәчәк. Аннары уже теге башларга чәючеләр. Шул арада инде безнең Талгат Таҗуддин үткәрелә торган чаралардан үзен тәүбә кыла торган урыннарын алып бара. Мөфтият тарафыннан оештырыла торган чараларның әлбәттә үз җирлегендә алып барыла торганнарын, намаз уку тәртипләрен, хатын-кызларга яулык бәйләүләр, иратларга чалма чапаннар ничек бәйләү икәнлеген, Хозур нәшрияты үзенең бастыра торган китаплары һәм күп кенә нинди программалар, компьютер программаларын оештырганнарын, шуларны барсында шунда алып чыгып күрсәтәчәкләр. Безнең 8 мәдрәсә тарафыннан һәм Россия Ислам университетыннан, Казан Ислам университетыннан, Мөхәммәдия мәдрәсәсе тарафыннан укыту программалары һәм үзләренә җәлеп итә торган теге приемный комиссия буларак нинди имтиханнар алу белән ничек кабул итәләр икәнлеген барсында шушы әйберләрне халыкка җиткерәчәкләр. Аермалы буларак, әлбәттә, безнең шаригат бүлеге үзенең эшчәнлеген Иске мәчет җирлегендә алып бара. Шунда халыкка үзебезнең тарихи йолаларны, дин мәсьәләләреннән аермалы булакларны барсында шунда җиткезеп аңлатып барачаклар. Тагы нәрсәләргә сораулар булса, җавап бирергә җиңелрәк булыр иде. Шуңа күрә көтеп торам. Рахмат. Сорауларга күчик. Есть ли вопросы? Да, пожалуйста. Добрый день, Елена Симакова, Татаринформ. Скажите, пожалуйста, а будет ли организовано движение автобусов для желающих попасть на мероприятие? Если да, то откуда они будут ездить и по какому расписанию? И второй вопрос, как будут соблюдаться меры противоковидной безопасности? Добрый день. Отдельного маршрута не будет, то есть добираются теми транспортами, которые есть, это водным путем можно добраться на личном транспорте и на автобус, который ездит по маршруту до до Булгарского музея-заповедника, до Спасского района. Отдельно есть заявки по линии экскурсионных групп организованных. Да, если есть такие заявки, то отдельно доставка организуется. Елена, я могу добавить еще то, что у нас 48 мухтасибатов организовывают по 2 автобуса. Это в обязательном порядке для себя, а не для своих прихожан. Таким образом будет доставлено порядка 100 автобусами из каждого района по 2 человека. По 2 автобуса по 100 человек. Кроме этого, люди еще дополнительно сами заказывают автобус от прихода от мечетей и на личном частном транспорте. В качестве еще по ковид-мерам, ковид-меры обязательно будут применены при проведении намазов, то есть расстояние допустимое, которое будет. Это, конечно, ухудшает такую обстановку в части заполняемости территории старой исторической мечети для нас, но так или иначе они будут применены. Что касается именно централизованной работы по привлечению наших соотечественников и значит, представителей татарской общественной организации из регионов Российской Федерации, то мы закреплены именно вот в регионах ответственными, это местная их власть, а также наши татарские общественные организации национальной культурной автономии. Они уже централизованно, помимо наших делегатов, которые прибудут на форум религиозных деятелей, будут с каждого региона вместе с религиозными объединениями татарскими организовывать именно автобусы для булгар. Спасибо. Есть вопрос?
Да. Әйе. Хәерле көн, Татар-Информ. Гөлсә Ибраһимова, узган елны берничә тапкыр сездә көрәш уеннары уздырылган инде. Бу ел андый чаралар буламы? Әйе, рәхмәт искә төшереп киткән өчен. Шушы көрәш бәйгеләре шунда ук узачак. Әлбәттә, ошолай ук Россия Федерация тарафыннан оештырылачак һәм 9-дан алып сәгать 11-ләргә кадәр төп көрәш бәйгеләре үтәчәк. Катнашучылар инде билгелеме? Бүгінгі күнде ул татар көрәше булачак әлбәттә һәм Россия Федерациясының көрәш федерациясы бүгінгі тарафынан менә әлеге көрәшне оештыра. Ул инде менә дөрес әйттегез сез аны 19-нчы елдан менә башлап менә һәр елны гомумән Болгар җыены ул үзенең мәдәни чаралары белән спорт чаралары һәм гыйбадәт мәсьәләләре генә түгел, гомумән мәдәни чаралар белән дә камилләшә һәм төрле майданнар барлыкка килүе, балалар өчен дә, гыйбадәт кылучылар өчен дә, күргәзмә өчен дә, татар базары буенча да һәм шуның белән бер рәттән татар көрәше дә төбәкләрдәге безнең татар көрәшчеләрен чакыртып Россия күләмендә ул уздырылачак. Әйе, Рәсима. Микрофонга мөмкин булса. Җәмгыятьтә барлык күпме кеше җыелачак менә бу җыенга? Планлаштырыла күпме халык? Алдагы еллар белән чагыштырып әйтә аласыз? Безнең тарихи саннарга караганда төрле еллар бар иде. Минем хәтеремдә иң күбесе ул булды 53 мең җыелган иде. Ул бер 7-8 ел элек иде. Соңгы тапкыр кешеләр саны 25-30 меңгә якынлаша. Һәм без инде көтәбез, һава торышы яхшы булса, ул шул 35-40 мең тирәсе булырга мөмкин дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Да. Еще один вопрос уточняющий. Вот отдельно здесь подчеркнуто, что будет концертная программа духовной музыки. Кто исполнители и какие произведения прозвучат? Сценарная программа начнется, как вот уже Ирик Мансурович сказал, с 8 часов утра. Первые 2,5-3 часа сцена будет отдана лауреатам конкурса чтецов Корана, то есть это будут мунажаты. Также в 11 часов с 11:15 до 11:40 будет официальная часть открытия праздника с выступлением почетных гостей. И далее до 13:00 концертная программа продолжится. В именах это Саид Камаль. Именами это Саид Камаль, победитель конкурсов многих таким образом, чтец Корана, который будет производить, и мунаджаты, они 3 брата будут таким своим пением мунаджатов начинать программы. Рузиль Ихсанов, участник у нас таким образом есть, Ильяс Халиков, и Марсель, как фамилия? Марсель Вагизов, по-моему, не могу сказать фамилию. Также планируется театральная постановка «Пролог» перед официальной частью на 15-20 минут в 11 часов. Спасибо. Рахмат, спасибо. Бармы сұраулар? Әйе. Менә бу җыен, мындай форум беренче генә елдан түгел, бик күп еллар үткәрелә. Сез менә шушы форумда кабул ителгән мөһим ниндидер карарлар хәтерләмисезме, әйтә алмыйсызмы? Нинди карарлар кабул ителде икән? Алар нинди әһәмияткә ия булдылар икән? Хәзер нинди карарлар кабул ителәчәк? Конкрет нинди файдасы бар икән бу форумның безнең илебездә динне үстерүгә? Шынлыкта да бик дөрес сорау. Менә мин әйткән вакытта ук төп әйткән идем инде. 11 ел дәвамында уздырылуның сәбәбе дә аның бүгенге көндә бөтен дөнья татар конгрессы һәм Татарстан Республикасы хөкүмәте тарафыннан без төбәкләрдәге төрле дини мөселман татар оешмаларын бер майданга туплый алдык. Һәм география біз менә әлеге җыенны башлаган вакытта безнең төбәкләр саны 40 төбәктән башлап менә 700 кешеләп
кеше җыелайды. Бүгенге көндә инде ул менә әлбәттә Роспотребнадзор таләпләре нигезендә без ул санны тагын да киңәйтергә, зурайтырга планлаштырган идек, ләкин Роспотребнадзорның таләпләре бар. Бүгенге көндә пандемия булу сәбәпле без әлеге санны шушы 1200-дә туктатып тордык. Һәм 70 илебезнең 72 төбәгеннән. Яшерен батырын түгел, безнең төбәкләрдә төрле дини нәзарәтләре, төрле оешмалар эшләп килә, ләкин менә аларны бер майданга туплау, берләштерү ул бүгенге көндә менә шушы һәм татар факторы белән. Чөнки бүгенге көндә менә шушы җыенның исеме дә ул милли тормыш һәм дин. Барыбызга да мәгълүм, без хәзер инде ул күчерелде, октябрь аенда бөтен Россия күләмендә халык санын алу мәсьәләсе тора. Һәм әлеге безнең кемдер аны санау галәмәте буларак кына бу вакыйганы кабул итә, безнең өчен ул бик җитди сынау галәмәте менә халкыбызны менә әлеге вакыйгалар тарафыннан да һәм гомумән үзлексез рәвештә, системалы рәвештә эшләү дигән вакытта да менә әлеге җыеннар туплый да инде. Һәм бүгенге көндә аларның дәррәү кубы барысының да татарның мәркәзенә, Болгар җыенына килүләре, катнашулары ул менә бу аның нигезе бар бүгенге көндә һәм анда һәрбер күтәрелгән мәсьәләләр резолюциядә дә һәм гомумән форумның исемен туры килүе дә милли тормыш һәм дин бу эшнең нигезле икәнлеген аңлатучы фактор. Тагын әйтәсем килгән, бик яхшы сорау бирдегез. Менә минем фикеремчә, быел Россия Федерация дәрәҗәсендә күтәрелгән бу бәйрәм киләсе елда 1100 еллык уздырабыз. Мин уйлыйм, менә шул Диния нәзарәте Конгресс башкарма комитеты башкарган эшнең нәтиҗәсе. Чөнки бу бәйрәмне популярлаштыру, аны бөтен төбәкләрдән, Рәсәйдән, чит илләрдән бөтен мөселманнарны җыю һәм шул менә Россия Федерациясе президенты дәрәҗәсенә күтәрелгән указы буенча чыгарылган бәйрәм, ул бер яктан да шул менә эшнең нәтиҗәсе дип уйлыйм. Рәхмәт. Ирек Мәнсүревич. Мин аннары элекеге форумның бөтенесендә укып бетерелмәдем, менә бер-икесен генә күреп алган идем. Шуңа күрә максатына ирешә дип турыдан-туры җавап бирә алам. Чөнки форумда каралган сораулар һәрберсе тормышка ашырылып бара дигәнне. Иң беренчедән бердәмлекне булдыру, ул бүгенге көндә күренә. Һәм менә ничек Данис Фанисович әйтү буенча, елдан-ел шушы элемтәләр Россия төбәкләрендә булган имам-хатибларыбыз белән, мәчетләребез белән, мөфтиятләр белән эшләр ныгый, зурая, күбәя. Бу бердән. Икенчедән, һәр вакытта тәрбия эше, милләт эше белән һәр вакытта бергәләшеп барганда һәм укыту программалары мәчетләрдә бердәмләшә. Бу әлбәттә яхшылык ягы начарлыктан саклану. Без әйтәбез бит әле бүгенге көндә башка тәэсир итү, башка илләрнең укыту программаларын бик кертеп бетермәү һәм үзебезнең милләт юнәлешенә файдалы булган тарихи яктан кабул ителгән программалар шуның эчендә эшчәнлек алып бараларга. Бүгенге көндә шулай. Һәм төрле менә карарлар дигән вакытта һәрбер җыеннан соң безнең концептуаль документлар чыга. Мәсәлән, безнең узган елгы җыеннарда Ислам һәм татар дөньясы дигән аерым концептуаль документ барлыкка килде һәм аның гамәлгә ашыру юллары бүгенге көндә сез инде үзегез дә күреп торасыз. 2020 елда безнең тарихта беренче тапкыр милләт җыены тарафыннан оештырылган Опербалет театрында уздырдык без аны. Милләт җыены Бөтен татар конгрессының татарларның гамәл стратегиясын кабул итте һәм әгәр дә аның менә гамәлгә ашыру юлларын карасагыз, юнәлешләрен, анда милли тормыш һәм дин мәсьәләсе аерым ясылыкта карала. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйе. Равил Ганетдин Казан мөфтияте чыгарган Коръәнне тәнкыйтьләгән сүзләр булган иде һәм ул форумда катнашачакмы, бәлки онлайнмы, шундый элемтәләр буламы? Ниндидер уртак фикергә килү бәлки булачакмы? Равил Ганетдин. Беренчедән, Россия мөфтиләр шурасы рәисе, Россия мөселманнарының дини нәзарәте рәисе мөфти Равил хәзрәт Ганетдин әлеге җыенга чакырулы
һәм үзе генә түгел, менә аның карамактагы булган мөфтиятләр дә, төбәкләрдәге аларның имамнары да, хәзрәтләре дә, алар барысы да чакырулы. Бүгенге көндә я аның катнашында, я аның урынбасары катнашында җитәкчелегендә делегацияның килүе көтелә. Я үзе, я урынбасары катнашачак. Алар бу җыенда, мин сезгә тагын бер тапкыр әйтәм, була катнаша. Ирек Мансурович, сез әйтәсезме? Ләкин шәхсән үзенең катнашуы сорау астында. Безнең яктан мөфти һәр вакытта сорау җавап әйткән вакытта без барыбер нинди генә кылынмышлар, нәрсәләр булмасын, аларга саулык, сәламәтлек теләп калабыз. Һәм изге Аллаһ Тәгалә юлында һәр вакытта бердәм булуны теләп торабыз. Шуңа күрә һәрбер чарага без аларны чакырабыз һәм һәр вакытта көтеп калабыз. Әле монда да шулай китереп, менә Татар конгрессы тарафыннан алар чакырулы шушы форумларга һәм аларның урынбасары Дамир Мөхәддинов буларга тиештер дип күз алдына китерәбез. Дамир Мөхәддинов җитәкчелегендәге делегация. Минем белүемчә, анда алар катнашында аерым чарада узачак. Китап тәкъдим итү, әллә Юк, ансы башка программа нигезендә. Яхшы, гафу. Сораулар тагын бар. Һәм Ирек Мансурович, минем сездән сорыйсы килгән иде, менә нинди принцип буенча менә бу дин әһелләре чакырыла, менә ничек итеп алар төбәкләрдә мөфтиләр аңлаучы һәм тагын кемнәр чакырыла анда, мәдрәсә ректорларымы, ничек чакырылалар алар? Мәсәлән, Башкортстаннан ничек чакырыла, милли факт, милли критерий дидегез сез мәсәлән. Әнис Фәйзович бу мәсьәләгә хәзер җавап бирер, безнең Рөстәм җибәрә өчен. Бик дөрес сорау, чөнки 1200 мин юкка гына делегат дип әйтмим. Чөнки алар һәрбер төбәкләрдәге безнең әгәр дә без, мәсәлән, Диния нәзарәте, Үзәк Диния нәзарәте, Россия Федерациясының мөселманнарның Диния нәзарәте тарафыннан һәм Россия мөфтиләр шурасы тарафыннан, Үзәк Россия мөселманнарының Үзәк Диния нәзарәте тарафыннан да, шулай ук Дини мәҗлесе рәисе тарафыннан да, Кырымда Республикасының Диния нәзарәте тарафыннан да, аларның һәрбер әлбәттә менә шушы дини оешмаларның барыбызга да билгеле булган хөрмәтле, шәрәфле мөфтиләребез җитәкчелегендә без менә квотаны бүлгән вакытта да, әлеге диния нәзарәтләренә дә, шулай ук татар оешмаларына да, һәрбер төбәкне, менә бу 72 төбәкне сайлаган вакытта бер тигез принцип барысына да, без барысына да менә шушы бердәмлекне саклар өчен, бергәлекне саклар өчен бер тигез итеп бирәбез. Әлбәттә, аларның һәрберсендә үзенең үзенчәлеге бар. Һәм әлеге үзенчәлекне истә тотып, һәм делегацияларны формалаштырган вакытта да, теге яисә бу төбәктә яшәүче шушы дини оешмаларның кайсы диния нәзарәтенә, кайсы оешмага караулары белән бер рәттән аларның милли тормыштагы булган роле истә тотып, һәм татар оешмалары белән инде әлбәттә бергәлектә бу эшне башкарабыз. Төп җавап шул, шуңа күрә татар оешмалары белән эшли торган имамлар. Мәсәлә шуны тора. Аңлашылды. Бармы сорауларыгыз? Әйе. Менә Болгардагы иске биналар тирәсендә шундай бер күзәтелә, кешеләр анда әйләнеп йөриләр, ничектер кул белән тотыналар, әйме? Аннан соң ниндидер теге тиен акчалар калдыру кебек әйбер. Менә андый нәрсәгә ул нинди караш ул мен дөрес әйберме һәм ничектер аны тыю бармы? Әлбәттә, бу сорау безгә кагыла, шуңа күрә үземнең әйтелә торган сүзләремнән шулай итеп башлаган идем дә. Безнең дәгъват бүлеге галимләре, Тимергали хәзрәт, Марат Салаховлар, алар шушы мәйданчыкта халыкка бу аңлату эшләрен алып барачаклар. Алар елда шушы эшне алып баралар һәм шундый кешеләрне күргәннәрне, нинди йолалар бар һәм ниндиләрне кулланырга ярый һәм нәрсәдән тыелырга кирәк икәнлеген барсын да аңлаталар. Шуңа күрә ул әлбәттә хупланып бетә торган әйбер түгел. Җавап бирә алдыммы? Рәхмәт. Есть вопросы, коллеги?
Минем Данис Фанисовичтен тагын бер әйбер сорысы килгән иде. Менә монда тел өйрәнүгә буенча лекцияләр түгел, көтүбәрәк өстәлләр аңлаумча булачак бит инде. Нәрсәгә игътибар биреләчәк һәм төбәкләрдәге менә вәгазьләрне татар телендә алып барыламы дигән сораулар бара бит инде. Бик актуаль, Рамис әфәнде, бик актуаль сорау мәсьәлә. Без менә үзебезнең Татарстан Республикасының дини нәзарәтенә бик рәхмәтлебез. Чөнки мөфти тарафыннан Камил Хәзрәт Сәмигуллин, менә аның командасы тарафыннан минемчә бу эштә бик зур менә алар әйдәп бара торган менә юнәлеш ул кирип китте. Гомумән ислам динендә татар теленең кулланылышы, ул без татарлар курслары да, җомга намазларын татарча укыту мәсьәләсе дә, хузур нәшрияте һәм алар карамагында булган мәгълүмат чараларын нәшриятләр белән эшли торган бу юнәлештә менә сез үзегез дә күреп торасыз. Соңгы еллардагы менә бу эшнең никадәр алга китешен. Безнең хәзер әлеге мәсьәлә дә үзебез менә татар теленең кулланылыш дәрәҗәсен безнең Татарстаннан читтә булган төбәкләрдәге мәчетләрдә җомга намазларын татарча алып бару мәсьәләләре һәм шулай ук татар телен курслар мәсьәләләре һәм мәчетне мәчет буларак аерым бер гыйбадәт кылу бинасы буларак кына түгел, ә милли тормыш, татар мәдәният үзәге дәрәҗәсендә күрү мәхәлләләр барлыкка килде. Безнең шактый гына мәхәлләләр хәзер мәчетләр тирәсендә тупланды. Үзенең җир милке белән, үзенең милли тормышы белән. Менә без шактый гына безгә төбәкләрдә сораулар бирәләр. Безгә татар имамын җибәрегез әле. Чөнки татарча вәгазьне укытыр өчен төбәкләрдә татар имамнары кирәк. Бүгенге көндә Аллаһка шөкер безнең Россия Ислам институты, Казанның 1000 еллык мәдрәсәсе, Мөхәммәдия мәдрәсәләре, барлык менә мәдрәсә әзерләүче кадрларны без анда әле юллый алабыз һәм бу эшне башкарабыз. Җыенда менә 4 майданчык турында әйткән вакытта мин аны аерым сызыклыйм. Беренчесе аның интернет челтәрендә милли һәм дини тормышны яктырту мәсьәләләре. Чөнки пандемия ул бер кая китмәде һәм узган елны безнең менә әлеге шартларда да безнең интернет челтәрендә әлеге эшне алып бару мәсьәләсе аерым ясылыкта күрсәтеләчәк. Икенчесе дини һәм милли оешмаларның татар телен саклау һәм үстерү тәҗрибәсе. Менә Ирек Мансурович бик дөрес әйтте. Безнең укыту методикасы, укыту мәсьәләләре, укыту әсбаплары дигән вакытта әле шактый мәсьәләләрне безгә хәл итәсе бар. Бүгенге көндә безнең ул дәреслекләр әзер. Без аларны киңрәк куллану мәсьәләләрен монда күтәрәчәкбез. Шулай халкыбызның рухи мирасын өйрәнү мәсьәләләре, безнең кул язмалар, кабер ташлары, мәгърифәтчелек, менә аерым темаларны, мәсәлән, Габдрашид Ибрахимов турында бик азыгыз беләдер. Ул бит дин әһле белән бер рәттән хукук саклаучы булган. Правовед, хукук саклаучылар, без бер кайчан да дин әһлен һәм гомумән менә бу җыенны да аерым бер төбәкләрдә һәм Татарстанда аерым бер социаль институт дәрәҗәсендә күтәрү мәсьәләсен күтәрәбез. Татар дин әһленең роле бүгенге көндә төбәкләрдә, чөнки мәсәлән халкыбыз белән эшләгән вакытта да мәчетләрдә генә түгел, төрле ашларда, мәҗлесләрдә, җаназаларда һәм гомумән безнең менә төбәкләрдәге ул мәсьәләләр шактый катлаулы. Чөнки менә мәчет төзү бер мәсьәлә ул. Без бер шаукым булып алды инде мәчетләрне төзү мәсьәләсе. Мәчетләрне төзү белән генә ул мәсьәлә хәл ителми. Халкыбызны дингә һәм милли тормышка тартыр өчен анда аның татар имамының булуы кирәк, әзерлекле имамнарның. Бүгенге көндә аны Татарстан әзерли. Менә Булгар Ислам академиясының да Булгар җирлегендә үстерелү моның төп нигезе булып тора. Дүртенчесе безнең дини уку йортларында укыту тәрбия эшләренең торышы, тәрбияви факторлар. Менә Булгар җыены әле яңарак кына менә фотосы безнең каршыда. Сез карагыз, безнең олы буын белән бер рәттән яшь буынның, гаиләләренең, татар гаиләләренең бергә монда шушы Булгар җирлегенә балалары белән, оныклары белән бергә килеп, кулларын күтәреп дуга кылу ул шулай ук тәрбияви фактор. Татар гаиләләренең бергә туплануы, ул сабантуйлар дәрәҗәсендә күтәрелгән бүгенге көндә ул җыен, аны дини тәгълимат белән генә бәйләргә кирәкми. Аны киң кырлы, күп кырлы мәсьәлә итеп карарга кирәк. Менә әлбәттә актуаль мәсьәләләр бик күп, аны бәйнә-бәйнә сөйләп була. Менә кыскача шул. Рәхмәт. Сораулар бармы?
Дамир Данилович, мен сізден сұрайсы келген, андағы келген кішілер үшін нәрседір теге сатып алу, саудия мейданчықлары ұйғыштырылашақ ма? Міне, дейді үстеме, мәселен, кішілерге тоқлану үшін, һәм нәрседір сатып алу үшін. Әлбәттә, традицион рәвештә ул һөнәри сәнгать ярминкасы була. Шулай ук хәзер Диния нәзарәте белән эш итә алабыз. Ул хәләл ярминка булырга тиеш. Һәм шул ук вакытта төрле районнардан килгән, алып килгән, җитештерелгән хәләл ризыклар сатылу нокталары, шулай ук кая ашап алу урыннары нокталары билгеләнгән. Алар күп булачак, була булса. Рахмет, сораулар бармы тагын? Шақырылған қонақтардан тағын тәрратта жеттен әлбәттә боладыр инде, һичшексез. Башқұртстан мөфтие. Әлбәттә. Безнең Башқұртстан мөфтие дә, Тәлгат Тәҗетдин менә Раул хәзрәт Ганитин Яиса аның урынбасары Дамир Мөхетдинов, шулай ук Әлбир Кырганов, Аблаев Өмәрәли хәзрәт Кырымнан, Башқұртстандагы мөфтиятләре бездә, төбәкләрдәге, алар барысы да катнаша биредә. Иң мөһиме менә шунысын ассызыклыйм, монда без татар дин әһелләре җыены. Теге Дагестан, Кавказ һәм башка төбәкләрдән без аларны инде бөтенләй татар конгрессы аларны тупламый. Без татар дин әһелләре җыенымыздырабыз. Алар президент тарафынан һәм безнең Диния нәзарәте тарафынан чакырылган. Шуңа күрә безгә Чечня, Дагестан, Босния-Герцеговинадан һәм Түркменстан мөфтиләре килүләре каралган. Босния һәм Герцеговина. Соңгы арада чөнки президент анда бит инде эш позициялар буенча барган иде. Шуңа күрә анда барып чакыру белән аларга калган иде. Шуңа күрә Чит илдән кемнәр була? Түркменстанда именно Босния-Герцеговина дип әйтәбез инде. Ул безнең Хусейн Кавазович дип әйтелә и Мирсат Калайджич, руководитель департамента муфтият Боснии и Герцеговины и председатель совета муфтиев. Рахмет. Бәлки бу мәгълүматны рус телле коллегаларыбызга да җиткерсез, чит илләрдән кемнәр? Урушает? Да. Еще в числе приглашенных наших гостей для участия в Изге Булгаджиена есть представители муфтиятов и муфти зарубежных стран. Таким образом, было у нас приглашение от президента Республики Татарстан и от муфтия Камиль Хазрата Самигуллина, приглашены муфти Боснии и Герцеговины Хусейн Кавазович и его руководитель департамента стратегизации с Боснии и Герцеговины Мирсат Калайджич, также муфтий Туркменистана Ялкап Ходжакулиев. Все остальные наши российские, из Чеченской республики. Сам приедет у нас Салах Хаджи Межиев, с Дагестана у нас прибудет Шамиль Хаджи Алиханов, председатель муфтиата республики. И со своими делегациями таким образом. Чит илләрдән килүче дин әһелләре, алар һәр елны да бармайды, инде быел гына килүләре. Үткән елны Изге Булгаджиена булмады. Аңа хәбәргеләрен 19-18 елгыларын бик карамадым, ләкин бар икәнлекләрен хәтерлим. Кимлекләрен, исемнәрен генә әйтәм. Алар һәр елны чакырыла. Алар теләктәшлек белдереп катнашалар. Ләкин безнең барыбер инде төп катнашучылар ул Россия Федерациясе төбәкләреннән. Алар мәртәбәле шәрәфле кунак буларак үзләре чакырыла чит илдән. Быелгысы елны ук, бәлкем икенче елга юбилей чараларын күздә тотып, быелгысы елга үзләренең шалтыртуларын һәм тәбрикләүләрен җибәргәннәр мөфтиләребез бар чит илләрдән. Аларны аерым бәлкем шушы көннәргә туплап Изге Булгаджиенада укылып китерме икән инде аларның телеграммалары һәм котлаулары. Чит илдәге мөфтиятләр шушы безнең чарабыз белән бик кызыксыналар, бик зурлыйлар һәм буласы килә дип күз алдына һәр вакытта китерәбез. Рәхмәт. Сораулар юкмы? Сорауларыгыз булмаса. Рәхмәт. Менә мин аерым ассызыклап әйтәм, менә Рәмис әфәнденең
сүзләренә төп дини нәзарәтләре катнашындагы, әлбәттә инде ул безнең Татарстан Республикасы мөселманнарының дини нәзарәте, Камил хәзрәт Сәмигуллин. Шулай ук безнең менә Равил хәзрәт Ганитинең урынбасары Дамир Мөхетдинов җитәкчелегендәге инде Россия мөфтиләр шурасы, Россия Федерация мөселманнар дини нәзарәте тарафыннан чакырылу һәм алар катнашачаклар. Әлбәттә безнең Россия мөселманнары үзәк дини нәзарәте рәисе мөфти Тәлгать хәзрәт Таҗетдин катнашачак. Шулай ук Россия мөселманнары дини мәҗлесе рәисе Мәскәү шәһәре үзәк төбәк һәм Чуваш Республикасы мөфти Эльбир хәзрәт Кырганов һәм шулай ук Кырым Республикасы мөселманнары дини нәзарәте рәисе мөфти Эмир Али хәзрәт Абылаев һәм шулай ук төбәкләрдән дә безнең Россия Федерациясының башка төбәкләреннән дә, шул ук Азия өлешедә һәм башка, мәсәлән, безнең мөфтиятләр без тарафыннан да җитәкчеләре һәм делегацияләре көтү планлаштырыла. Шул. Аширов Навикулла хәзрәт, Зөлкарнәй хәзрәт, Шакирҗановлар да барысы да катнашында. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.